Зор Вакыйга районында бик зур рәхмәт кылнара сезгә. Ул шәхес вакыт инде хәзерге бу насым хәзер чирәнгәндер инде. Әхлил инде бит инде социалист Татарстан редакторы куябда. Фотографиясын күрсәктә горурланадыр. Bunlara үзе килгән ватан Татарстан редакторы үзенең игълан иткән конкурсын нәтиҗәсен ясарга Актанышның үзенә дә түгел, Актанышның ике авылына килгән. Бик зур рәхмәт bunlara менә шулай итеп аралашасыз икән, шулай итеп эшегезне алып барасыз икән, әлбәттә ул без бер-беребез белән шулай итеп аралашып, татарлыгын сакларга тырышып, эшләмәсәк, көрәшмәсәк, ул әлбәттә сакланмаячак инде. Шуңа күрә бик зур итеп рәхмәт әйтәсем килә нигә? Рамилгә, безнең мәктәп директоры. Ул бит инде бүгенге очрашуның сәбәпчесе булып тора. Бәлки генә мәктәп инде 30 бала укый торган мәктәп безнең. Быел ул менә 2 грант тотты. Беренчесе Маратга шөгыльлән иткән татарча фәннәрне укыта торган мәктәпләр арасында менә үзегездә кертик дисеп күргәнсездер. Ишектән керү белән күренеп тора инде безнең бөтен мөхитнең татар булганы һәм татарча матур итеп укыту һәм тәрбия эшенең алып барылганлыгы. Аннан соң алар нефть грантында катнашып, анда аттылар грант, шулай ук быелгы елда. Менә бу Судайданың зур грант инде Рамин. Бер ел эчендә алар шундый мәртәбәле конкурста катнашып җиңү яулаган мәктәп коллективы. Әлбәттә аның башында торган кешедән тора, директорыннан тора. Безнең инде районда дефицит. Менә без барарак таныш татар районы дисәк тә татар телен саклау, аны әдәби саф, әдәби телдә балаларга бирү, ул бездә дә проблема булып кала. Мин әйттем, әйткәч әйттем сезгә дә. Без теге балаларны инде татар телен аралаша алсын дип өйрәтмәйбез. Без татар телен тирәнтен бирергә тиеш. Шагыйрьләрне, тарихчыларны, язучыларны Актанышта бирмәсәк, кем бирергә тиеш? Шундый тарихи безнең миссиябыз бар. Без бит Вади район түгел, Ментим Шәрипишне биргән район, Альфия Залыны биргән район дип әйтәбез бүгенге көндә. Татар гимназиясе булган район, бердән-бер республикадагы мәктәп булган район дип йөрибез бүгенге көндә. Шуңа күрә ишекне әйтсәк тә Шуракайдан Татарстанда тамыннан килеп чыга шундый балалар. Кайсыдыр ки аның үзе иҗат итә, кайсыдыр ки аның үзенең кызлары бик матур итеп иҗат итәләр бүгенге көндә. Кайсыдыр ки бик матур итеп сөйләм телен, матур итеп шигырь сөйли, хикәяләрне сөйлиләр бүгенге көндә. Безнең бер директорлар белән очрашу бар, менә соңгысында без аңа сүз биргән, ул анда сөйләде. Ничек итеп башлангыч мәктәптән алып, или балалар бакчаларыннан алып, балаларны матур итеп татар телендә әдәби сөйләмгә өйрәтәләр. Менә чыгыш ясадылар бит. Аларның җимешләре алар, аны нидә матур итеп үзләрен, мимикаларын күрсәтеп, матур итеп чыгыш ясайлар бит бүгенге көндә. Шуңа күрә мәктәп коллективына Рамин сиңа бик зур итеп рәхмәт әйтәсем килә. Татар жанлы булуы кирәк. Һәрбер җирдә тарихны бары шәхесләр билгели. Яңали Искәндәр белән очрашу булды бит. Аның белән дә шулай. Балалар арасында чыгыш ясады. Бары шәхесләрнең тарихта урыны бик зур инде, әһәмияте бик зур инде аны. Шуңа күрә менә шундый шәхесләр булганда, директорлар булганда ул безнең сакланырга тиеш була. Икенче сәбәпчесе Васим Хуҗаяныч монда утыра бит инде безнең Рөстәмдә. Андый шәхесләр тоже юк. Улай гына әйткәндә, үзенең туган җирен яраткан, туган туфрагын, туган авылын, туган районын яраткан. Усыны ул һәр бер авылның менә шундый шәхесе. Главага бер эштә булмаса, бер проблемасы булмаса, яшәмәтен түгел менә санап кителде. Күпме проблемаларны хәл итүдә катнашты ул шушы җирлектән булган көндә. Әгбас авылының, Шуракай авылының. Уларның катнашмасын материал мөмкинлеге дә ни түгелдер. Но күңеле белән, күңелен биреп эшли торган шәхес булган көндә. Бүтән җанын тәнен биреп, менә дөрес әйтелә инде. Кешеләргә мин ярдәм итүдән канәгатьләнү хисе алам. Менә кешенең әйткән фикере күп тә кирәкмәй кешегә. Шуның белән яши ул, әйтергә кирәк. Дөньясын алып бара, ничек кенә әйтсәк тә. Ничә ел инде бу якташлар җәмгыятен җитәкли бүгенге көндә Казанда Актанышларның якташлар җәмгыяте бар. Ел саен инде ул нәрсә генә эшләсәк тә, нәрсә генә оештырсак та, аның битараф булмау, чыгып хәл Аннан бәйрәм саен котлау, андый шәхес юк. Шуңа күрә чын күңелдән теге рәхмәт сиңа Васимга шулай булганың өчен, шундый гади булганың өчен, шундый туган яклы кеше булганың өчен бергә эшләдек.
Maqalda birge aralaştık, gelecekte de şolay birge motor etip aralaşıp yaşar gelsin dep aytam men. Respublikana eng çıgışındağı rayon, mena korkmaydan birden bir Tatar şanlıqlar aralaşa turgan, Tatar muhitinde yaşay turgan rayon. Çünkü birgina rayonda yok. Rayon özagında balalarını Tatarça okutuştu. Biz balalarını Tatar tilinde okutab. Bala özünün tuğan tilinde hatta ve başlangıç bilimini alığa teyiş. Şolay bilmasa ol monqurt bola. Ne ol Tatarça fikirley bilmey, ne Rusçasanın ahırgaça barıp çıkalmay. Şuna göre men da oturganlar diyeyim bileyim. Muna Şorakay mektebinden anday bizning neler çıkmayacağız. Andağı muhit, andağı okutçular, andağı terbiyeçiler, anday balalar serge mümkünlük vermeyecek. Bala köpme, kövrek tellüle, anın intelekti ikinçirek bula. Fikirlev derecesi ikinçirek bula. Şuna göre ol bizim için maksat olayğına etkende. Aktanışta işlemese bunu kim işlerge diye. Şuna göre Allah birse bizde bir yılını okutçuların pedagog konferensiyası Ağustos ayında öteşek. Biz indi Allah birse ne? Mintemir Şarif İştenteki Palingual kompleksine kıssalarında münavcı okutu terbiye özege aşağı kazıyınavuz. Yana mektep tüzey başlaydı. Asim kıyaniş şu günlerde 468 bolağa tege gimnaziya var evet bizden. Gimnaziya bazı ikinci mektepke köşebildim. Anda bizden 170 bola bu günde. Anda gelecekte 460 bola bulaşak. Allah birse gimnaziyanın eski basında bizden başlangıç mektep bulacak dolusunca Tatar tilinde okutatırgan balalar bakçası bizden tıralip tıra 120 bolağa. Hem şu akıtlarda biz özübünden bugün teknikumda iş belgişlerini ezirleyimiz halkara standartlar negizinde. Hem biz ta'n gelecekte 2 belgişlerini isteyecek, biz 5 belgişlik boyunca Tatar tilinde orta mahsus bilim verillik öz mümkünlük tutarabız rayında. Eğer de indi yukarı bilim alası kilse, bizden kilişu var Kazan Agrar Üniversiteti bilen, Kazar Veterinar Akademiyası bilen hem biz İnstitut imini Timirazova. Anın bilen de kilişu var. Yani balalar yukarı bilim alıgatideyken olar pajasta barıp özlerinin bilimlerin kötere alalar, yukarı bilim iyesine, derecesine iyi bola alalar. Yani mine biz rayında balalarga mine şunday özlerinin tuğan tilinde hüner alıp gereyken yukarı bilim derecesine barıp yeterlik mümkünlük tuturu aslında hiyallanıp jürüyüz. İkinci zorgana proyekte biz haftan şimdi o bir köp şahıslar vergen Tatar dramaturgiyasına Muhtar Mutin, özügünden itira Riza İşmarat, Danin Sadikov biznikiler kırıklap bizning avul teatrı var, şoluk Akbar'ın teatrı var, Şorakay'ın teatrı var bu ankinde. 12 bizning halk teatrı var, bir munisipal teatrı var. Balalar tınlap otura, biz aytmaymiz. Biz sizin bilen gururlana gayasın, bütün kızda okup bitirasın, dağıtanışını qaytırga degan maksat koymayız biz. Bugün siz baribir şahslar bulağa deyiş, cevaplılığı bulağa deyiş. Her bir kişinin şahıs bulup terbiyelenip, biz sizin bilen gururlanıp yaşarga deyiş. Qaydagına bulsağız da, Afganistan'dan mı, Tataristan'dan mı, Tataristan'dan çitten mi siz bugün de. Bizning maksat, aytib ketildi sahneden, turmuş şu kadar tez, o'sa tez o'zgara, oila birinchi berib tarbiyani, maktab bilan balalar baqchalar bilan maktab bilan roli aytib bitirgisiz. Şuna göre eğer de biz sizni ulu turmuş yoluna hazırlayalmasak, maktab o'zining rolini o'tamasa, biz sizning yozmishimizga büyük köp ziyan ketirir. Şuna göre bizning maksat şu tez o'sa turgan turmushga sizni hazırlab topshirish. Anda laksiyasiz Allah bilsa bizning negizdagi tarbiyani bilimni olasiz ekan, siz yo'qoliga tegishdi. Şuna göre barımızdan da qatlayım, bugungi voqea bilan, bugungi chora bilan Allah bilsa inşallah talan Şorakaylarga bizlarga kerak etsin. O'zim qo'yanish, onlara rahmet sizga aytam, Rafael senga aytam. O'shlar o'zingizga hammangizga.